Сәлем дип дәшәм сезгә мин, яшьлек тавышы алып баручысы Мөнир Рахмаев. Бүгенге тапшыруда без кем ничек имтихан тапшыруы һәм резидентларыбызның мәктәп вакытларын искә алып, сезнең тавышларыгызның нәтиҗәләрен ачыкларбыз. Озак көттермибез, без башлыйбыз. Безнең шатлыгыбызга яшьлек тавышы хит парадының популярлыгы үсә. Катнашырга теләүчеләр саны артканнан арта. Сезгә барлык яшь башкаручыларны җиткерү теләге белән без бүген 2 резидент белән саубуллашырга мәҗбүр. Игътибар экраннарга. Тагын кемнең чыгышын тапшыру кысаларында без бүген соңгы тапкыр күзәтәбез. Җавап экраннарда. Сарайыңда алтын мәрҗән, сатылган наз дөньясы, падишаһым азга гына, йөрәгеңне тыңлашы, падишаһым азга гына, йөрәгеңне тыңлашы. Әкият түгел өчен барлык мәхәббәт тиңсез байлык, яратусыз көмешләрең, алтыннарың бер айлык. Әкият түгел өчен барлык мәхәббәт тиңсез байлык, яратусыз көмешләрең, алтыннарың бер айлык. 2 резидент китү белән 2 резидент килә. Беренче премьера сезнең экраннарда. Син бик типкән йөрәгемне,
Тагын бер яңа резидентны экраннарыбызда каршы алабыз. Нишләп киттең син миннән, сагыш итеп көннәремне, шау чәчәккә күмәр идек мәхәббәтнең гөлләрен. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Син минем йөрәк парасы, татлы шикәр, ширбәтем, эзләп бит үзәгем синсез, тоймыйм сихри ләззәтен. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Якты язым, татлы назым, кайнар сөю, шәлкәмен, ик сүндердең, сөю шәмен, мәхәббәт мизгелленең. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Һәй, синсез үтә инде, һәй, минем тормышым. Сагынам сине, юксынамын, җаныкаем, җаным, җанашым, җаным, җанашым. Йөрәгемне бит синсез биләп алды ак томан. Синсез яшәү бик авыр, онытылмыйсың һаман. Кавыштырсын иде безне язмыш. Динар Юсупова Нефтчеләр университетында укыган. Диплом алгач кына моның минеке түгел икәнен аңлап, сәнгать һәм мәдәният көллиятенә укырга кергән. Руслан Тимерланов мәктәптә никтер алгебра, химия, геометрия фәннәрен яратмаган. Президентыбыз форсаттан файдаланып, классташын Илдар Гыйльфановка сәлам юлый. Илдар, дустың өчен тавыш бирергә онытма, яме. Мәктәбем җыры өчен тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш 033 кодын язып җибәрергә кирәк.
Узган атнада премьера булып кергән Раиләнең мәктәп тамамлагына ни бары 2 ел. Укырга яратмадым. Кирәк дип кенә йөри идем, ди ул. Моңа карамастан кыз имтиханнарын югары балларга тапшырган. Раиләнең көтеп калап җырына тавышлар юлларга онытмагыз, дуслар. 1320 номеры тавыш 042 коды. Хушлашырга бер сагать йыладым кулларыңда. Син мине бер юаттың күзләремә насалып. Син хакына гына көтеп кал син мине. Ай вакыт сабыр ит син китмәле. Дуслар, кемнең бүген туган көне? Барысын да котлыйм. Һәм Асугөлнең туган көн дигән җырын бүләк итәм. Әлеге җыр күңелегезгә хуш килсә, 1320 номерына тавыш дип башлап 032 коды белән SMS хәбәр юлларга кирәк. Актив булыгыз. Бүген синең туган көнең, елга бер килә торган, изге теләкләрне тыңлап.
Мәктәп вакытлары һәр кеше тормышында аерым урын алып тора. Алар мәңгегә истә каладыр, ди Азамат. Егет гел беренче партага утыра торган булган. Шуңа күрә яхшы укыгандыр да инде. Универда имтиханнарга соңга калып, соңгы булып керә идем. Әзерләнми дә отличныга тапшырып чыккан чаклар булды, дип искә ала ул. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, берлеккә шашкандырма, бәхетең кулларыңда, яшә бәгърем гомрең буя, яратып яратылып, мәхәббәтнең кочагында, сөелеп сөендереп. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Бәхетле бул, бәхетләрең мәңгелек чишмә булсын, шул чишмәдә мәхәббәтең мөлдерәп тулып торсын. Бәхетле бул, мәхәббәт аланында, яшьлегеңнең яшел тавы, шау чәчәкле чагында. Бирешми кайгы моңга, бәхетле бул, мәхәббәт аланында, бәхетле бул, йөргән юлларыңда, күз алдымнан китми шул синең йөзең. Фирәүзә Сәфәргалиева курка-курка егет тапшырып, йөргәннәрем әле дә истә. Укытучыларыма рәхмәт. Төпле белем биреп, гел булышып тордылар, ди. Университетта укыган вакытларны ул күңелле чак дип искә ала. Кай вакыт 3-шәр тапкыр кире имтихан биреп йөргән чакларым булды, дип көлә. Төшмә кер әле, җырына тавыш бирергә теләсәгез, 1320 номерына тавыш сүзе белән башлап 036 кодын язып җибәрегез.
уқимыда яңадан мұңланам. Бірге шақ бар еді шул хақта ойланам. Ұшырашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Ұшырашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Арада yol uzun, көрішу мүмкін ме? Көп айлар бойына зарығып күтеймі? Шашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Ұшырашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Адырсақ та бәғірім қышқық боранда, сүріней мәхәббәт шегесірі болғанда. Шашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Ұшырашыр күн йырақ сен шуны біләлі, шул қадар сағындым түшіме кірәлі. Шул қадар сағындым түшіме кірәлі, түшіме кірәлі. Ленур Исанов біздің тапшыруда татар исем генә түгел җыры белән катнаша. Бу егетебез мәктәпне 2007 елда тамамлап, бер җиргә укырга керә. Ләкин ул укып бетергәнче институтын башка университетка күчерәләр һәм Ленур КФУда укыды дигән диплом алып чыга. 1000 еллык Казан экскурсоводлар курсына йөреп өстәмә белеп алдым, ди җырчы. Ленур Казан тарихын безгә дә сөйләргә киләле яме. Әлеге клип бүген 3нче урында. Алкышлар белән каршы алабыз. Татар дип әйтергә син зинһар курыкма, үз телеңнән оялып син хурлыкка калма. Рухи әхлакый гайрәт татарның канында, әйбәт бара сәясәт татар булса башында. Татар җиңә язмышта бар булган киртәне, син татар гыйлемле, көдрәтле һәм көчле. Татар бөек милләт, гореф-гадәтләре белән татар горур сөйләр. Без татарлар һәммәбез бердән. Татар теле татар дип сөйләргә бар синең хакларың, һәм татар булып калырга насыйп итсен Ходаем. Күп бөек шәхесләр татарның арасында, сана бетәрлек түгел, саный башласаң да. Татар кеше һәрберсе, шәхес һәрберсе сәләт. Татар исем генә түгел, нәрсә әйтсәләр дә. Татар гадел бүгендә, татар кирәк бүгендә. Татар татар булып кала, кем ни нәрсә әйтсә дә. Татар теле туган телең синең,
татар йөрәге синдә тибә. Укытукай шигырьләрен кайсы илдә йөрсәң дә. Татар теле туган телең синең. Татар теле туган телең синең. Туган телең синең. Мин татар. Эльвира Ракипов башлангыч классларда Риза Фахретдин исемендәге татар гимназиясендә укыган. Иганның иң авыр вакытына туры килдем 2012 ел иде бу. Металлоискательләр, видеокамералар бар иде. Шпаргалканы алып нәрсәдер күчерү мөмкин булмады, ди Эльвира. Моңа карамастан, кыз яхшы баллар җыеп Башкорт дәүләт аграр университетына укырга кергән. Тиздән резидентыбыз инженер, эколог дипломын алачак икән. Икенче урын иясе сезнең экраннарда. Uzak күрми торсам, күңелем тула, Очар куштай жаным талпына. Нидер җитми кебек көннәремә, күңелгәем өзелеп сагына. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Балаларым газизләрем диеп, һаман да кайгыртып яшисең. Булышасың, тырышасың бит син, безнең өчен барсын эшлисең. Әни бәгърем диеп, кадерләп яшибез. Йөрәкләрнең түрләреннән чыккан назлы сүзләр белән дәшәбез. Бәхет, шатлык, куанышта яшәп, балкып килсен гомер язлары. Олы хөрмәт хисе белән бәйләп, теләк тели улың һәм кызларын. Әни бәгърем
Разил Исмагилов мәктәпне 2011 елда тамамлаган. Без класста 4 егет идек. Ләкин иң шаулысы да без булганбыз. Дижерше. Дөрес булса, егетләрне күргәч, укытучылары хәзер дә сез киткәч мәктәп тыныч калды. Шук булсагыз да яхшы идегез, дип әйтә икән. Шаян шук егеткә тавышлар җибәрергә онытмагыз, дуслар. 1320 номеры тавыш 037 коды. Беренче урын иясен экраннарыгызда каршы алыгыз. Күңелем туңган шақларда жылытасың назы биреп, бәгыремне сагыш тилсә, эртәсең гелгенә сыйып, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Күзләреңнән нур сибелә, күктәге йолдыз кебек, елмаюың илһам бирә, күңлем китсә бераз кителеп, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек. Илһамчысы тик син генә, җанда туган җырларының бары син генә уяттың. Ширтеп күңелем кылларына, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, язмыш язган бураннарны адашмыйча үтсәк идек, гомерләрнең азагына икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек, икәү бергә җитсәк идек. Менә шулай, дуслар. Кайбер резидентларыбыз егедан курыккан булса, кайберләре аның нәрсә икәнен дә белмәгән. Имтихан тапшырасы дусларга уңышлар телим. Онытмагыз, Гадел хит парадыбызның җиңүчеләре сезнең кулда. Киләсе тапшыруда кем беренче булыр, ә кем китүен сез генә хәл итәсез. Алдагы тапшыруларны сагынып көтүче мин Мөнир Рахмаев һәм TMTV каналы сезнең белән сау булашабыз. Пока. Алып баручыларның кызыклы образы өчен supercostume.ru кибетенә рәхмәтебезне белдерәбез. Supercostume.ru'да карнавал костюмнарының, аксессуарларының киң ассортименты. Белешмәләр өчен телефон 226 40 90. Наконец-то и в Казани появился учебный центр, в котором можно воплотить свою мечту и стать профессиональным визажистом. Центр Make-up Ателье. Это школа международного класса, и здесь мы не только готовим профессионалов высокого уровня, но и даем возможность повышать свою квалификацию уже работающим визажистам. Центр Make-up Ателье.